Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ, әмма бәгъд. Кадерле дин кардәшләрем, хөрмәтле милләттәшләрем, өммәтебезнең мөселман әһелләре, сезне изге Рамазан, Рамазан аебызның уразасы килү белән рухи чистарыну һәм Аллаһның соңгы китабы иңгән бөек Коръән-Кәрим иңү ае белән ихлас кальбемнән, чын йөрәктән тәбрик итәм. Раббыбыз Аллаһ Тәбарака вә Тәгалә үзенең хак кәламе Коръән-Кәримендә болай ди. Әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһәлләзина аману. Кутиба галәйкумус сияму кама кутиба галәлләзина мин кабликум ләгалләкум тәттәкун. Садакаллаһул газыйм. Аллаһ Раббыбыз әйтә: Эй, иман китергән бәндәләр, иман китергән кешеләр, сезгә, сездән алда бу дөньяда яшәп үткән каумнәргә, халыкларга Рамазан шәриф аенда ураза тоту фарыз ителгән кебек, ураза фарыз ителде. Шаять сез Аллаһыга инанып, таквалыкта булырсыз, ди. Рамазан ае, ураза, динебезнең иң төп баганаларының берсе, ислам динебезнең биш фарызыннан берсе ул. Ул туры юлны аңлы рәвештә сайлау ае, мәрхәмәтлек ае, изгелек ае. Мөселманнар елның иң кадерле кунагы булган Рамазан аен зарыгып көтә һәм аңа һәр елны җентекләп әзерләнә. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең хәдис шәрифендә болай ди. Рамазанда җәннәт капкалары ачык, ә җәһәннәм капкалары ябык булыр. Ихластан ураза тотучының гөнаһлары ярлыканыр, изге гамәлләре, догалары кабул булыр, ди. Гарәп телендәге бер хәдисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә: "Мән сама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәмбих. Кем уразаны ихлас калебе белән Аллаһыга тәкъвалык кылып, ихлас олы әҗер вә савабын өмет итеп, уразаны гөнаһлардан сакланып тота икән, Ул вакытта Аллаһ Тәгалә аның электә булган гөнаһларын гафу итә, ди. Рамазан уразасы ул эчүдән, ашаудан тыелып тору белән генә чикләнми. Рамазанны рухи, мәгънәви яктан да баету зарур. Тирә-ягыбызда ярдәмгә мохтаҗ булучылар байтак. Бигрәк тә өйләрен ташлап китеп, качкын хәлендә һиҗрәт авырлыкларын татучылар безнең илебезгә дә күпләп килә. Нинди генә диндә булсалар да, аларга ярдәм итү, игелек-изгелек күрсәтү һичшиксез саваплы гамәлләрдән булачак. Адәм балаларының каны түгелүен, Күпме тыныч халыкның үз йортын ташлап китәргә мәҗбүр булуын барыбыз да күреп, безнең йөрәкләребез әрни. Шуңа күрә Аллаһыга ихлас инанган һәр кеше бу көннәрдә Раббысыннан җир йөзендә халыклар арасында тынычлык урнаштыруны сораячак. Кадерле дин кардәшләрем, сезнең белән бергә мин Аллаһтан уразабызны, укыган намазларыбызны, кылган изгелекләребезне, догаларыбызны һәм игелекле гамәлләребезне Раббым кабул ит диеп изге догада булачакмын. Һәм Аллаһ Раббыбыздан без бу мөбарәк булган Рамазан көннәрендә, Я Раббым, безне кыямәт көненәчә хак динебездә калдыр, безгә иман, ислам әһле булып яшәргә соңгы сулышыбызгача насыйп әйлә диеп изге догада калам. Рамазан шәриф аебыз мөбарәк булсын, мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем. Вәссәламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ.